Тыңламый идек әниләрне, ачуларын бик еш китердек, кочакларда каршы эндәшкәләп, хатта илатырда иттердек. Тиргәп кала иде шул анкәйләр, өскә киме чыгып киткәнгә, бик киенеп кенә йөрер идем, кайтып булса әгәр үткәнгә. Җәйге ботинкадан юлга чыктык, әче җилле көзге көннәрдә, тулы автобуста басып бардык. Сетка булды әле иңнәрдә. Автобусның ярык ишегеннән кергән җилдән туңды бармаклар, кем уйлаган, бик күп еллар үткәч, сызлар диеп шушы аяклар. Кем уйлаган, тезләр борчыр диеп, авыртырлар диеп буыннар, гәүдәләр дә никтер туңган кебек, җылы түгел кергән куеннар. Аяк үкчәләре боздай тора, кан йөрмидер инде дибәбез. Урамнарга чыгып кергән чакта, йон носкины кат-кат киябез. Тешләр төшә инде берәм-берәм, авызларда җилләр сугыша, әкрен генә безнең гомерләр дә картлыкларга таба шуыша. Тыңламадык шул без әниләрне, киңәшләрен салып таптадык. Яшьлек җүләрлеге көчле булды, башларга да киеп ятмадык. Кемнәргә соң хәзер үпкәләргә, әниләр юк күптән яннарда. Кичерегез дип тә әйтә алмыйбыз әниләргә, изге җаннарга. Гаеплебез бары тик үзебез, тыңламадык әни сүзләрен, тешсез авыз, туңган аяк белән көтәрбезме гомер көзләрен. Әниләр, мәңге яшәсәгез, тыңлар идек сезнең сүзләрне. Тик төшләрдә генә күрәбез шул арттан карап калган йөзләрне.